Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Көлкөддин тапшыруы. Һәм аның алып баручысы Амир Асхадулла. Бүген безнең тапшыру, дуслар, үзенчәлекле. Чөнки бездә бүген кунак бар. Әлбәттә, сез аны таныдыгыз. Сезнең каршыда яраткан артистыгыз, алтынчы разрядлы слесарь, беренче класслы шофер, яхшы әти, яхшы ир, яхшы бабай. Инде театрыбызның әйдәп баручы артисты, Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рахманкул Кызгынчинский. Сәлам, җизни! Нихәл, кайныш! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Мин аңламадым. Җизни, ник баш иясең син? Монда бит тапшыру бара. Соң, Гамил, үзең беләсең бит. 40 ел буе сәхнәгә халык каршына чыгып баскач, инде без баш ияргә һәм кул чабулар көлүгә ияләнгән бит. Менә шуңа иям. Баш. Син, җизни, аңларга тиеш. Экранның теге ягында сине карап утыралар, кул чабып. Онытма. Алай икән. Аннан соң, җизни, син цифрларда хата җибәрдең бит. Нишләп? Нишләп син 40 кына ел дисең? Син бит сәхнәдә 42 ел. Оныттыңмы? Ләззәт вокаль-инструменталь ансамблендә башлаган үзенең иҗатын Рөстәм Рахманкул һәм мин дә шулай ук килеп кердем җәмәгать эстрада ансамбленә. Карыйм, бер озын гәүдәле, менә моннан чәчле, кулына теге гитара тоткан, Клёш чалбар кигән, ә ул чалбарның балагында бер тиенлекләрне гупсы белән кысып матур итеп тезеп куйган. Прямо фраер инде малай. Фраер не фраер. Ну шулай да мин городской идем бит инде. Хәтерлим, нишләп хәтерләмәскә. Хәтерлим. Килеп кердем инде. Эй, малай, карап торам, кулына курай тоткан. Үзе җабык менә. Ну, авыл малаеның, авыл, деревня, нишләтәсең. Ярар инде, шуңа да сүкмә инде. Ну, мин чынлап та авылдан идем, ләкин син әйткәндәй теге хилый малай түгел идем. Мин ул вакытта армиядән кайткан җегет. Формада, беләсең килсә, метр 71 гәүдә, 71 вес. 28 тапкыр подъем переворот ясый. Менә хәзер өстәлгә монда. Зато синең чәчең юк. Минем чәч бар. Синең мунча ташында беренче чыгышың ул җыр белән башланды, шулай бит? Көлегез, көлегез дигән җыр бугай әле. Көлегез, көлегез, файдасы күп белегез. Көлегез, көлегез, файдасы күп белегез. Менә без һәр мунча ташын менә шу көлегез дигән җыр белән башлап җибәрә торган идек. Хәтердә, хәтердә, дускаем, хәтердә. Ә менә юмористик чыгышың беренчесе бик әйбәт үк булмады ахры, әйме? Миңа сантехник дигән монолог сөйләргә туры килде. 5 минутлык монолог иде ул. Мин аны 15 минут сөйләгәнемдер. Чыктым, шабыр тиргә батып. Шуннан соң мин монолог сөйләмәдем. Миңа инде үзең беләсең, теге диалоглар, миниатюрлар, вот, менә бусы минеке инде. Хәтерлим мин аны, хәтерлим. Син агарып килеп чыктың сәхнәдән, сыртыңдагы рюкзагыңны тотып аттың. Ну, мин сиңа тагы бер әйбер искә төшерим әле. Син безнең театрда бөтен бала-чага ролен син уйнап барадыр инде. Шундый зур гәүдәле, әйме, бик матур итеп уйныйдыр бөтен бала-чага ролен. Миңа 45 яшькә кадәр балалар ролен уйнарга туры килде. Хәтта мин сиңа 45 яшьтә әти дип дәшәдер идем. Әйе. Хәтта син миннән 3 яшькә кече булсаң да. Әле мин хәтерлим, без синең белән ике баланы уйнадык, әйме? Дип агач краннар ясап, ниләр кигән, моннан бәйләгән. Чын, чын балалар халык бит аны ошаткан. Чын балалар дип кайтып китте бу тамашачы. Әнәй! Әнәй! Мин кайттым, ашарга давай! Үләм! Бу нинди көн саен ашарга сорау? Тамак ачты! Әнә тамагың ачса, кухняга бар да бәрәңге аша. Бәрәңге? Әйе. Ите бармы? Кара әле атасы ит сорый. Миннән ит сорый. Я туйдым ул бәрәңгедән, һаман ите юк. Килә монда. Монда кил әле. Син нәрсә? Кайтмас борын анаңа кычкырасың. Кем булдың әле? Тамак ачты бит, әти. Гәүдәң күсәк буе булгач та, нигә кычкырасың анаңа? Тамак ачты бит, әти. Син кайткач та башта нәрсә, ничек укыганын күрсәтергә тиеш безгә. Ашарга сораганчы. Күрсәт инде минеңә. Күп ашаттык инде сине. Шуңа күрә шулай зур булып үстең. Оятсыз, ә? Артыгын үстең. Тиз бул. Ну, вот, кара, менә, менә, анасы. Менә, урыс теле икеле. Математика берле. Татар теленә хәтле икеле бит, ә? Син кайтып ашарга сораганчы менә бу икеләреңне төзәтерең. Ятсыз, на! Утырттым мин сиңа дәрескә, утырттым кайткан саен. Әти, бу бит синең дневник. Мин аны авылдан алып килдем малайларга күрсәт. Үзеңнекен китер. Без үскәндә авыр ие. Менә, менә бит икеле. Менә бит икеле чырай. Нәрсә бу? Урыс теленнән икеле алганың, а, ятсыз. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Бу нәрсә соң бу? Икеле! Икеле шул. Мин сиңа күптән инде мясорубка пычак алып кайтып бирдем, урыс теленеке, укытучысыныкын. Кайратырга дип, һаман кайратып алып кайтмыйсың. Туктале, Шуның өчен миңа каныга ул. Әле синең өчен бала икеле алып жатамыни, ә? Әле син аны кайратмадыңмыни әле һаман, ә? Әле тагын ул иртәгә кайратып алып килмәсәң, берле куям диде әни. Менә тире, ах син ятсыз, нәрсә уйлыйсың син балаң Нәрсә турында монда мин уйла. синең өчен Шуны да шуны кайрата алмыйсыңмыни син? Минем цехтан ни ватылды мин дядя Васяга бирдем күршегә. Ней, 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 дядя Вася, син нәрсәгә соң? А? Карале син аны балага икеле алдыртып йөрәй. Кычкырма! Кычкырма! Көндә шушы, көндә шушы. Әллә соңнас инде. Әти! Әти дим. Нәрсә тагы? Менә күршебезнең подъездда дядя Петяның овчаркасы щеноклар алып кайткан, име әти? Әйдә бер овчарка алыйк әле, щенок. Овчарка, щенок. Менә овчарка өреп каршы ала. Үзеңне әйтер идем инде, мин овчарка булсам, син бульдог. Әллә әйтмә балалар җанда мин. Әни! Оу! Әни! Оу! Әни! Мәктәптән акча сорадылар. За питание 15 мең име? Аһа. Нәрсә ресторан мәлләрдә сезнең? 15 мең за питание. Әти! Ни, за питание 15 мең име? Ини, аннары мәктәпкә цирк килә, име? Обязательно барырга кирәк. Һәр укучы 12 мең бирергә тиеш. Менә монда цирк, менә ике клоун тора, күрәсеңме? Цирк захотел. Әти, аннары ни? Теге безнең урыс теле укытучысы Марья Ивановна, классный руководительница бар бит, име, әти? Ну? Классный руководитель безнең Марья Ивановна. Вот шуның туган көне, име, әти? Унар мең акча җыярга куштылар һәр укучыдан. Без аның белән кайчан туганын да оныттык инде, улым, беләсеңме? Беләсең килсә, үткәрмәсен! Җыймасын! Юк минем акчам! Әти, Нәрсә тагы? әти. Ярар, мин берәр атна ашамам да инде, әти. Циркка да бармам дип уйлап торам инде менә. Марья Ивановнаны да бирмәбез. Әти, болай бит әле. Мин теге күрше подъезддан Светлана белән дружить итәм бит әле, име? Йөрим. Ну, дружить итәм, дружить. Но! Менә Светлананың туган көне име, Светлана. Әгәр дә мәгәр ди, син миңа французский духи алып бирмәсәң ди, мин күрше подъезддан Серега белән йөри башлыйм ди. Әти, 60 мең генә булса да бир инде миңа, пожалуйста. Пожалуйста, әти. Мин аның белән дружить итәм бит. Әле безнең Киленсез дә калырга. Үтерәм мин сине! Игътибар! 12 февральдән 23-нә кадәр Казанның Уникс концертлар залында Мунча ташы театры Кәмит 20 исемле бер яңа тамашасын күрсәтә. Билетлар сатыла. Безнең тамашаларда күрешик, рәхәтләнеп көлешик. Әйбәт була, әйбәт. Яшь чаклар искә төшеп китте, Рөстәм, а? Ләкин, туганым, иң беренче сине халыкка таныткан образларның берсе ул теге текә малайларны уйнау инде, а? Эй, яраталар инде синең ул уйнаганны. Син булып кыланып йөридер, бала чагасы да, әйме? Эй, заманасы шул иде бит аның, абый, заманасы шул. Эй, ул текәләр бөтенесе әле бер төсле киенәләр, кызыл кәчтүм. Менә мин миңа да алар өчен, алар булып уйнар өчен Турциядән махсус по великому блату дип әйтәм мин аны инде. Кызыл кәчтүм кайтарттым. Хәтерлим мин аны, хәтерлим. Аларча сөйләшергә өйрәндем. Мин ул рольне мәйтәм, шулкадәр дөрес башкарганымдыр инде, әйме? Мине халык минем ул текә булуыма ышана башлады. Ышана. Бер вакыт шулай трамвайда барам, миңа берәү килде дә. Ты чё, братан, где срок мотал? В Магадане, да, ди миңа әйтә. Мин әйтәм, нет, братан, я здесь только на казенных харчах был, мин әйтәм. Может, где пересекались, в натуре, мин әйтәм. Менә шундый. Эләктегезме? Деревня. Егетләр, минем бер гаебем юк, билләхи дип әйтәм. Абыеңны юк инде. Егетләр, менә зря бәйләнәсез. Бөтен гаеп Сабишта. Әйе, валлахи дип әйтәм, кыйнамагыз егетләр. Сез нәрсә кирәк сезгә? Акча кирәкме? Даже хатынны бирәм, бер грамм кирәк юк хатынны миңа. Нәрсә? Пролетариат недобитый. Кая акча? Бездә сезнең акча юк. Сездә безнең акча бар. Аңладыңмы? Аңладым, без егетләр без законны знать итеп бит әле. Бу безнең бакча. Бакча. Уңышын да без урабыз, аңладыңмы? Аңладым, аңладым. Кая акча? Нинди акча? Херак! Шеф. Бу нәрсә? Безнең акча. Бу беләсеңме? Бу синең акчаң да түгел. Минем акча да түгел. Бу общак. Что-то җитеп бетми монда. Кая калган акча? Бездә юк, бездә юк. Сабиш! Бу нинди авыл чебешләре монда? Буксуй отсюда, кто такой? Вы чё, шпана, берега попутали, что ли, а? Да я таких, как вы, на зоне пачка не вертел. Пол нет? А, в натуре. Общак, да? Да. Общак святое. Да у вас на губах молоко еще не высохло. Эй, А ты! вы тут качели без понтов устраиваете. Что за дело? Оборзели, что ли? Сюда иди. Кайныш, молодец. Бүгеннән мин сезне монда күрмим, аңладыңмы? Понял? Сал әле бу кожаный халатыңны. Давай быстрее, что ты натур тянешься? Кайна, на, бер җүнле бер киерсең. Так, ну-ка, ну-ка, что у тебя? Что блестит? Давай бегом, бегом, бегом. Иди сюда. Машина сыксын, давай. Машинада. Молодец, молодец. Кара бала ничек җайлы гына куркытты тегеләрне. Егетләр, хәзер болай итәбез. Шәһәргә барабыз. Машина белән, джип белән, ниме? Берәр җиргә кереп гүләйтәбез, аңладыңмы? Сап ичмә, акчаны. Кайнаш! Әйе. Килә менә. Кайнаш. Ә менә бу шпана синең тракторыңа хәзер авылга кадәр этеп алып кайтачаклар, аңладыңмы? Ә хәзер менә сиңа медаль. Пам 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 пара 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 пам пам. Һей, Мәтүренәк, эй, ни хәлләрдә күптән күренмәдең. Исән сау ал, исән сау. Карт кешенең байлыгы таягы да тамагы ди. Йөрибез ди шунда гәүдә өстерәп. Әй, мин дә шулай дим бит Үзең ни инде. хәлдә? Төлке картайса койрыгын сөйри, ә менә кеше картайса үткәнен сөйли. Һаман шул кеше сөйләп йөрисеңме? Һаман шул кеше сөйләп чәйнәп йөрибез инде. Кеше дигәннән бер көнне сезнең подъезд кырыена үтеп киттем әле. Кияүнең машинасы тора бит шунда, име? Ни, Аллага шөкер, өч ел тора инде. Әйе. Ничә үтмә шунда тора, әллә йөрмиме ул аның белән? Йөрми. Правасы юкмыни? Или йөрергә куркамы? Юк, курыкмый. Машинасын алса, урынын алалар. Шуңа йөрми. Икән монда кычытканнар, агачлар үсеп беткән. Ә зато машинабыз бар. Әле мин эшкә урнаштым. Кайда тагын кем булып? Да, домоуправ чакырып китерде дә. Бер менә моны тагып җибәрде әле. Менә. Нәрсә бу? Күзең чыкканмы әллә? Счетчик бит. Ә, мин аның күрәм счетчик икәнен. Нәрсәгә ул счетчик дип сорыйм мин Менә синнән. ахирә кеше сулаган һаваны шутлый, кергән һаваны. Аңлыйсыңмы син? Ә. Соңыннан менә шуннан ал теге плюс-минус ясап акча түләтәләр ди. Аңладыңмы? Мин карап торам, синең домоуправың бик әйбәт кеше икән. Ник алай дисең? Кергән һаваны гына шутлый. Ә менә минеке чыкканын шутларга счетчик куеп җибәрде менә. Әстәгъфирулла. Кем нәрсә тагып икән? Әйе, кая барасың инде? Шутлыйлар үзең күрәсең. Яшьлекнең кадерен бел, сөенеп яшә дөньяда. Булганына шөкер дип, рәхмәт әйт син Ходайга. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Яшьлек бит ул гомернең иң гүзәл матур чагы. Яшьлектәй онытылмас бу җирдә ни бар тагын. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Яшьлегеңне уздырма, язмыштан нидер көтеп, изге эшләр кылып кал, онытылмаслык итеп. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Эх, син гүзәл яшьлек, ник кыска гомерең, еллары узса да, яшь кала күңелем. Еллары узса да, яшь кала күңелем. Матур, матур. Җыры да матур, көе дә матур, җырлаучылар да матур җизни. Синең ул трикаң, конечно, бик гомерле булды, алаймы? Бик теге истә калырлык, бөтен кеше хәтерләп калды аныймы? Ә, син менә бу трико турында әйтәсеңдер, димме? Менә. Во, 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 менә бит, менә, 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 менә. А, данлыклы трикасы Рахманкулның. Мин бу триконы үзем киярмен дип алган идем. Ничә ел бар инде аңа хәзер? 36 ел була инде менә бу трикога. Ну, башта үзем кидем, урамда көндез, кичләрен сәхнәдә, аннан гел сәхнәгә генә калды ул трико. Озын гомерле булды, туз, тузмады. Шаккатам мин аңа. Шул кадәр. Менә ул тегүчене күрсәм мин кулыннан тотып бик зур рәхмәт әйтердем. Миңа шундый трико, 36 еллык трико бүләк иткән өчен. Әле Минем син- ул триконы сөйләп бетерим дигән. Минем ул триконы инде сатып алырга теләүчеләр дә булды. Казанда даже бер әйбәт кенә бер кеше 1000 долларга алмакчы иде аны. Аннан уже Мамадышта ни ачканнар минем туган ягымда. Музей ачканнар. Ул музейга сорап интектерәләр. Менә шул триконы безгә калдырып булмас микән музейга? Юк, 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 җитәкче буларак син ул триконы бер кая куйма. Безнең үзебезнең дә театрның музее бар, әле музейга куярга иртә. Әйе. Мин әйтәм инде, менә аннан ул менә хәтерләсәң, бу трико безнең Илдус белән Мәгъфур образында, минем Илдус Мәгъфурдә Илдус белән Мәгъфур образы, җәмәгать. Ул инде ул халыкның күңеленә нык сеңеп калды, халык аны ошатты, яратты. Чөнки ни өчен? Алар бит безнең җәмгыятьнең җитешсезлекләрен оператив рәвештә сәхнәгә алып менәләр, шулай бит? Менә мин әйтәм икән, менә без Мәгъфур Илдус образында эчкечелекнең кешеләргә никадәр зыянлы икәнен күрсәтергә тырышабыз. Әйе, гаилә юк, хатын юк, балалар юк, бер нәрсә юк аракыдан башка. Ләкин аларның күңелләре чиста, зыясыз. Үзләре әйбәт кешеләр алар. Кайвакытта театр җитәкчесе буларак миннән килеп сорыйлар. Ник күрсәтәсез сез ул исерекләрне, диләр. Илдус белән Мәгъфур турында әйтәләр. Һәм мин аларга һәрвакыт әйтәм, без аны гыйбрәт өчен күрсәтәбез, дим. Ә кайберәүләр килеп сорыйлар, сезнең Рөстәм шул хәтле матур итеп уйный ул исерекләрне, әллә ул сәхнәгә чыкканда салып чыгамы, диләр. Менә мин сезгә җитәкче буларак әйтәм, ышандырып әйтәм, безнең Рөстәм туган бөтенләй эчми, чөнки ул намазда. Усал булып чыкты теге кибетче, әй бит, Илдус. Усалрак булды шул, Мәгъфур абый. Ярый, син иелеп калдың. Реакцияң бар алай. Ярар инде, минем ул теш күптән селкенә иде инде. Сызлау интектерде, котылдым ичмасам. Мин әйтәм, теш врачына да барасың булмады. Эконом вариант, сызгырып кына булмый хәзер. Эх, мин әйтәм, Илдус, вот замана килдеме? Менә хәзер авылда кулга тотып эшләргә бер эш юк. Бер эш юк. Нишләтәсең? Кругом кризис. Без гаепле түгел инде. Әлегрәк бит хәтерләсәң, җәй буе көтү көтә торган идек. Эй, ашаталар, эчертәләр, йоклаталар, эй. Ә хәзер нәрсә? Хәзер берәү дә чакырмый. Чакырмый инде. Соңгы көтү көткәндә үзең нәрсә эшләдең соң? Нәрсә эшләдем? Соң көндезге 12-дә бөтен көтүне тараттың. Бессовестный. Илдус, көндезге 12-дә мин әбәткә кайттым. Минем арттан сыерларның әбәткә ерып кайтканнарына мин гаепле түгелдер бит. Син ничегрәк уйлыйсың? Әйттем мин сиңа, хәзер күкәй ашыйбыз дип. Ну, пешмәгән иде бит алар. Эй, мин сиңа әйткән, дурак. Акча табарга инде. Йөрмәскә ишен. Кара, Илдус. Әйдә, шәһәргә барабыз. Шәһәрдә зарплата, акча күп бирәләр ди. Тапкансың сөйләргә сүз, Мәгъфур абый. Анда шәһәрдә безнең сыманнары көткәннәр ди. Анда алдыйлар, беләсең, менә муеннан. Ә тукта әле. Шәһәрдә бит теге ни? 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 Кан сдавать итеп була. Кровь. Кан? Әйе. Кемгә кирәк синең 70% спирттан торган каның? Алай димә, Мәгъфур, алай димә. Бәлкем кемдер шул кан булмаганлыктан интегеп, тилмереп ятадыр. Ул бит изге эш. Аннары син кан сдавать итсәң, сине ашаталар, эчертәләр, акча бирәләр. Ә может, медаль да бирерләр әле. Нинди медаль? Почетный донор дигән. Анысын заслужить надо. Шуңа күрә... Әй син, почетный донор! Синнән бит бер рюмка кан чыкмый! Нәрсә сөйләп торасың син? Мәгъфур абый, мохтаҗлар табылса, сыгып булса да чыгарам. Не жалко. Ярдәмләшеп яшәргә кирәк. Кара, Илдус, бер көнне мин баганада игълан күрдем. Нинди игълан? Беләсеңме нәрсә дип язганлы? Ну? Тыңла әле. Принимаем. Так. Волосы. Много и очень дорого дигәннәр. Әйдә, чәч сдавай итеп акча эшлибез, ә? Мәгъфур абый, синең чәчеңне сдавай итеп артык баеп булмас, слушай. Кара әле, Мәгъфур. Синең пеләшең тылсымлы икән бит. Ничек алай? Башыңны сыйпый торгач, бик акыллы бер фикер килде. Нинди фикер тагын? Давай без синең белән тәрбиягә бала алабыз. Менә выход из ситуации. Тәрбиягә бала? Әйе, хәзер барысы шулай итә икән. Илдус, кем бирсен безгә тәрбиягә бала? Безнең даже хатыннар да юк бит. Нәрсә сөйләп торасың син? Нинди бала ул тагын? Мәгъфур, син паника куптарма әле, слушай. Син төшенкелеккә бирелмә. Нинди гадәт ул синең, ә? Син, главный, миңа таян, миңа таян. Таяндым инде мин сиңа бер вакыт. Кайчан? Хәтерлисеңме? Төнлә клубтан кайтып барганда канауга егылып төштек. Ә! Син миңа таянып чыгып киттең. Ә мин канауда төн кундым. Ярар инде, мин сине иртән ашарга алып килдем бит. Ташламадым мин сине. Миңа ашарга түгел, миңа 50 грамм җитмидер янда. Пахмельдән интегәдер. Мәгъфур абый, минем план бар. Син, главный, артык сүз эндәшмә, яме. Син үзең мәгъфүр булып кына Һә, мин бер сүз әйтмим. Абсолютно. Ярар. Все, хәзер үк киттек шәһәргә. Шәһәргә? Алайса соңга калабыз. Менә әйт әле, юбилейда юбилярның кадерле әйберсе буламы? Нишләп юбилярның гына? Һәр кешенең нинди дә булса кадерле әйбере була. Вот, вот, менә иң кадерле әйбер турында бездә җыр бар. Бар, үзем абый әйтте, бар, ял ит. Һәй, абый белә. Белә, белә. Мәгъфур абыйның иң кадерле 32 ел буе яратып кигән трикосы турында җыр. Кит! Әйә. Илдус, бар чыгып кит. Ник? Гитараны алып кер. Сейчас порву зал. Ә, хәзер, хәзер алып хәзер. Бер киюдә яраттым, ярадың миңа. Таушалып бетсәң дә син, кадерле миңа. Баулар бетсә дә, аштан төшсә дә, үзеңне кием, картлык җитсә дә. Баулар бетсә дә, аштан төшсә дә, үзеңне кием, картлык җитсә дә. Безнең тамашаларда менә миниатюралар арасында кеше әзрәк көлүдән ял итсен дип, һәрвакыт араларына җыр куя идек. Менә шул җырларның күбесен безнең бүгенге кунагыбыз Рөстәм Рахманкул башкара иде дә. Ну, бер 5-6, 7 җырлар куя торган иде инде. Эй, хәтердә. Әле ул концерттан соң берәрсе бәлеш куйса, яңадан бер дүртне җырларга туры киләдер. Ну, җырның ничә икәнен бәлешнең зурлыгы билгели торган инде, шулай бит? Инде ул концерттан соң җырланган җырларны шутласаң, ул концерттан соң автобуска төялеп Түбән Кама кузгаладыр. Шуннан җырлый башлыйм, Түбән Кама кайтып җиткәнче баянга кушылып җырлый торган иде. Җырланды инде. Шаулап, гөрләп кайта торган иде ул автобусда, әйеме? Ул чакта бөтен автобус җырлый иде, берәү дә йоклап кайтмыйдыр Гамил. Дөресен генә әйткәндә, Рөстәм, соң да кайта идек инде. Хәтерлисең микән, син кай вакытта теге соң кайткан көннәрне инде прямо с корабля на бал дигәндәй концерттан кайтышлый эшкә төшеп кала торган, әйеме? Заводка. Күп вакыт шулай булды ул, күп вакыт. Күп вакыт төшеп кала. Андый хәтерләсәң, ул баянга җырлан җырлар безнең минем күңелгә үтеп калды ул. Аннан соң инде үзең беләсең, япон тактасы менде сәхнәгә. Анда безнең музыкантыбыз Альберт иярләде ул япон тактасын. Инде аннан менә компьютер заманы килде. Ансын инде безнең музыкантыбыз Рамил хәзер кыздыра, иярли. Шулай бит. Болай уйласаң, бәлки ул киләчәктә сәхнәгә җырчы чыгып та тормас, ул компьютер гына җырлар. Заманалар үзгәрә. Менә тыңласаң, Рөстәм, әйме, шул хәтле матур баян белән, шул япон тактасы белән ниндидер үзебезнең миллилек сакланган ничек матур җырлар булган, әйме? Хәзер бит баян белән япон такталарын сәхнәдән пенсиягә озаттылар. Кара әле, Гамил, ни бит әле. Пенсиягә озаттылар дигәч, шик туды бит әле күңелдә. Нинди шик? Ну, япон тактасы артыннан мине дә сәхнәдән пенсиягә китәргә туры килер, наверное, миңа да. Яшь бара бит минем. Соң җизни, син бит Жапон тактасы түгел, син Мамадыш тактасы. Алабай тактасы. Әле эшлибез Алла бирсә. Ничек ди әле татар халкы? Ничек ди? Карт алашам карттыр, карт булса да тартыр ди. Эшлибез әле, туган, эшлибез. Без эшләмәсәк, кем эшләргә тиеш? Кара әле, Рөстәм, синең вакыт бардыр бит, име? Концертлар юк бит, вакыт буеннан. Ничек концертлар юк? Эш күп түгел. Кыш хәзер үзең беләсең, бакчада эш бетте. Вакыт бар, бар, бар. Эш әзерләп куйдым әле. Итәбез, әйе. Менә эш әзерләдем әле безнең. Эш юк дигәч әйбәт булды әле. Нишләргә дип торалар. Менә монда Гамил абый Абзалның китабы. Ике шигырь бар, бик матур, юмористическийме. Ана кәгазьләр тыккан ие. Дүрт биттәме? Срочно ятларга кирәк аны, ие. Менә монда бер миниатюра язып җибәргәннәр. Мин үземнең рольне күчереп алдым. Син үзеңне күчереп ал. Срочно ятларга. Корпоратив була, аңладыңмы? Менә Рамил яңа җыр җибәргән. Берсе көнгә җырлыйсың. Өйрән, сүзләр шунда компьютердан табач та. Гомер, мин әйтәм, боларны бит башкарып чыгар өчен бик зур сәламәтлек кирәк. Хәзер, дуслар, сәламәтлек дигәннән. Менә бүгенге кунагыбыз, сезнең яраткан артистыгыз, безнең хезмәттәшебез Рөстәм Рахманкул Кызгунчинскийга чын күңелдән сәламәтлек теләп, Аңа зур рәхмәт әйтеп. Чынлап та, Гамил, сәламәтлек зур байлык ул. Сәламәтлек, иминлек насыйп кылсын барчабызга да Раббыбыз Сөбхана Хак Тәгалә, дип әйтәм мин. Шуңа күрә, туган, сиңа зур рәхмәт, бергә сөйләшеп утырган өчен. Сәламәт бул, әле киләчәктә үзеңнең яраткан тамашачыларыңны сөендер. Үзебезнең хезмәттәшләр белән бергә үзебезнең халыкны әле сөендереп, көлдереп, озак еллар бергә эшләргә язсын. Амин. Шушындый күтәренке рухта, киләчәккә оптимизм белән без сезнең белән бүген саубуллашабыз. Сезнең белән бүген булды Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рахманкул Кызганчинский һәм мин Гамил Әсхәдулла. Шуның белән без бүген сезнең белән саубуллашабыз. Безнең каналга язылыгыз, комментарийларыгызны языгыз. Менә шулай бер-беребезне аңлап, матур итеп эшләргә язсын. Бүген сезнең белән булды Көлкетдин тапшыруы. Исәнлек-саулык! Пока-пока!